من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен барлыкны, бөтен халыкны, мәхлукларны юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән, юмартлыгы белән, рәхмәте белән тәрбияләп, иксез-чиксез ризыклар биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләп, күңелләребезгә кергән шомнардан, куркулардан араланып кайтуларны һәм илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, дошманның фетнәләреннән, куркынычларыннан имин булып, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйп булса иде. Ләкин җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, дөнья ул сынау йорты ди. Дөнья ул җәмәгать нәрсә генә әйтсәң дә, бал белән май эчендә йөзә торган урын түгел. Ул ахирәтнең чәчүлеге, ахирәткә әзерләнә торган урын. Һәм Аллаһ Тәгалә безне кисәтә. Сынауларсыз булмас ди. Мәсәлән, Әл-Анкабут сүрәсендә нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Әлиф лам мим Ахасибан насу ан ютраку ан якулу аманна ва хум ла юфтанун. Әллә Аллаһыга ышандык дип әйткән кешеләр Аллаһыга ышандык та намаз укыдык, ураза тоттык һәм изге гамәлләрне кылдык. Һәм шуннан соң булды барысы да әйбәт булыр дип уйладылармы? Ва хум ла юфтанун. Әллә фетнәләр, шундый буталчыклар, шушындый шомлы хәбәрләр, шундый сугыш афәтләре, үлем-китемнәр һәм башкалар булмас дип уйладылармы ди. Ва хум ла юфтанун, ягъни монда фетнә турында сүз бара. Фетнә. Ягъни нәрсә ул фетнә? Ул буталчык. Ул шушындый сынау. Аллаһ Тәгалә, мәсәлән, балаларны да, хатынны да, дөньяның үзен дә, малны Аллаһ Тәгалә фетнә ди. Алдаучы, алдакчы. Сынар өчен бирелгән әйбер. Аллаһ Тәгалә шушы сынаулар белән ди, кемнең кем икәнлеген дә беләчәк ди. Кемнең кем икәнлеген, кемнең нинди уйда, нинди фикердә, нәрсәләр сөйләгәнен. Һәм кемнең кем икәнлеген белер өчен, ди, Аллаһ Тәгалә сезне сынармын, ди. Вә ләнәблүвәннәкүм бишәйин минәл хауфи. Аллаһ Тәгалә әйтә, без сезне, ди, һичшиксез сынаячакбыз ниндидер бер курку белән, ди. Куркуның тулысы белән түгел, ди. Куркуның тулаем, тулы курку белән түгел, куркуның ниндидер бер өлеше белән әз генә сынарбыз, ди. Вәлә нәбелүвәннәкум. Бәла бирербез, ди сезгә, ди. Яшерен батырын түгел, җәмәгать, хәзер кешеләрнең бөтенесендә дә йөрәкләрендә курку бар, шым бар. Аны беркем дә юк, миндә ул юк дип әйтә алмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, курку белән сезне сынармын ди. Бу аятта Бакара сүрәсендә ва ла набluwannakum би шәй'ин минәл хауфи. Курку белән сынарбыз ди. Кайчандыр җәмәгать куркып яттык коронавирустан. Маскалар киеп, самоизоляцияләр. Хәзер җәмәгать моның белән чагыштырган вакытта кайбер кешеләр әйтә, кире кайтарыгыз әле шул самоизоляция вакытларын, маска киеп йөрер идем дип. Җәмәгать, менә ничек сыный Аллаһ Тәгалә. Бер сынауны икенче сынау белән янәшә куеп та булмый. Бер сынауны икенче сынау белән янәшә куеп та булмый. Һәм җәмәгать шушы куркулар аркасында бар бит инде җәмәгать китүчеләр. Шушы сугыш барган җирләргә китүчеләр бар. Шушыларның, шушы кешеләр һәм монда яшәүче тыныч булган кешеләр дә, анда бара торган кешеләр дә, безнең кардәшләребез, безнең Татарстаныбыздан китә торган кешеләр дә, җәмәгать инде ирексездән кайчандыр белгән, ләкин онытылып беткән догаларны искә төшерә башладылар. Аллаһ Тәгалә бит нәрсә ди? Мине рәхәт, җиңел вакытта искә төшерегез ди. Рәхәт вакытта, җиңел вакытта. Беләбез ул доганы. Кайчандыр хәзрәт мөнбәрдән сөйләгән иде, язып та биргән иде ул доганы. Инде ул белгән дә, онытылган да. Ә, шушындый дога бар бит әле. Ә бит шушындый дога бар икән. Менә шушы доганы укырга кирәк. Кесәләренә тыгып, кәгазьгә язып алып китәләр. Әлбәттә, әйбәт, яхшы. Ләкин җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, тыныч вакытта, тыныч вакытта, рәхәт вакытта таныгыз Аллаһ Тәгаләне ди. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, бер хәдисендә, Мән ләзимәл истигъфар, әгәр дә ди бер кеше ди тәүбә истигъфарны гел кылса ди, ара-тирә генә түгел, гел тәүбә истигъфар кыла. Әстәгъфируллаһ ва әтүбу иләйһи. Әстәгъфиру әстәгъфируллаһ аллази ла илаһа илля һуәл хайюл кайюм ва әтүбу иләйһи. Мәсәлән, шушындый зикерләр белән Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый, истигъфар кыла. Җәгаләллаһу ләһу мин кулли дыйкин мәхраҗа. Бөтен тарлыктан, кысынкылыктан чыгарга Аллаһ Тәгалә анарга ди юл күрсәтер ди. Җәгаләллаһу ләһу мин кулли дыйкин мәхраҗа. Авырлыктан чыгарга юл күрсәтер, күрсәтер. Авырлык килә, сынау килә. Менә шушы гел тәүбә истигъфарда булган кешегә Аллаһ Тәгалә Җәгаләллаһу ләһу мин кулли дыйкин мәхраҗа. Авырлыктан, кысынкылыктан чыгарга юл үзе күрсәтер ди. Ва мин кулли дыйкин ва мин кулли фараҗин мәхраҗа. Һәм һәрбер авырлыктан ди чыгарга ди ярдәм бирер ди Аллаһ Тәгалә. Ва разакахуллаху мин хайсу ла яхтасиб. Һәм һәрбер шушы кешегә үзе исәпләмәгән җирдән ди ризыгын бирер ди, ягъни ярдәмен бирер. Һәм дога. Җәмәгать дога кылу. Һәм зикерләрне әйтү. Дога турында пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Инна Аллаһа хайюн кәримун ди. Аллаһ Тәгалә оялучан, ягъни оялучан Дигәч, кеше оялган кебек ояла дигән сүз түгел. Кәримун юмарт ди. Әгәр дә бер кеше кулын күтәрсә догага ди. Аллаһ Тәгалә ул кешенең догага күтәргән кулын буш килеш кире кайтарудан ояла ди. Буш килеш кайтармас. Һәм менә бүгенгесе, бүгенгесе көндә җәмәгать, үзебез өчен дә, балаларыбыз өчен дә, абыйларыбыз, энеләребез өчен, күршеләребез өчен дога кылу, саулык, сәламәтлек сорап, иминлек сорап, шушы урыннарда йөрүчеләргә, шушы хезмәттә катнашучыларга дога кылу безнең җәмәгать бурычыбыз. Ә менә шушы җомга көнендә бер сәгать бар дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Бер сәгать бар. Шушы сәгатьтә ди, әгәр дә бер кеше дога кылган вакытында ди, шушы сәгатькә туры килсә ди, Аллаһ Тәгалә аның догасын кабул итә. Шушы сәгатькә эләксә, димәк, җомга көнендә күбрәк дога кылырга кирәк. Пәйгамбәребезгә салават әйтү белән бер рәттән, саллаллаһу алейһи вә сәлләм, дога кылырга кирәк. Кайчан ул вакыт? Галимнәр әйтәләр, икенде белән ахшам арасында булуы мөмкин дип. Шуңа күрә, җәмәгать, дога, дога безнең корал. Дога ул бик көчле корал. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм мәчеткә кергәч, намаз вакыты булмый. Бер кеше мәчеттә утыра. Намаз вакыты әле җитмәгәнгә күрә, анардан сорый пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм. Намаз вакыты әле түгел, нишләп утырасың бу вакытта дип сораган. Теге кеше әйтә, Әбу Умама дигән сәхабә, радыяллаһу анһу, Әй Аллаһ илчесе, ди, мине бурычлар каплады, ди, бурыч. Бурычлар бәйләп алды мине, биләп алды, чолгап алды, ди, бурычтан котылып булмый, ди. Бурычларым күп, ди, кешегә. Һәм мине борчу, Әле икесе дә туры килә. Борчу белән бурыч. Борчу биләп алды ди. Борчу, ягъни күңелем тыныч түгел ди. Менә бүгенгесе вакыт инде ул җәмәгать. Күңел тынычлыгы юк. Шым, курку. Бурычларым бар ди, һәм ди борчуларым күп ди. Алар мине биләп алдылар ди. Һәм шушы борчудан нишләргә белмичә утыра бичара мәчеттә. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вә сәлләм, Өйрәтәм сиңа, ди, шушы, ди, доганы, ди, иртә белән, ди, һәм кич белән, ди, шушы дога белән мөрәҗәгать ит Аллаһ Тәгаләгә, ди. Аллаһуммә Аллаһуммә, әй Аллаһ, инни әгузу бикә минәл һәмми вәл хазан. Бу җәмәгать кеше өчен бик авыр булганга күрә, бик авыр әйбер булганга күрә, аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм доганың беренче урынга куйган догада. Минәл һәмми һәм Ул борчу, күңелдән тынычлык китү, эч пошу. Әгузу бикә, сыенамын сиңа, эй Аллаһ, минәл һәмми вәл хәзән, кайгыдан, борчудан. Әгәр җәмәгать кеше борчылса, аның ашаганы аш түгел, эчкәне су түгел, ул йоклый да алмый, ул кеше белән сөйләшә дә алмый, ул шундый зур көчле бер гаскәр. Ул Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Ул бик каты гаскәр, анда бернинди гаскәр дә кирәкми. Ул күзгә күренми торган гаскәр. Вәлә ягләмү җунуда раббика илля һу, Аллаһ Тәгалә әйтә, синең Раббыңның гаскәрләре, ягъни солдатлары, гаскәрләре, аны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә ди. Менә шушы гаскәрләрнең берсе кеше керә кешегә, һөҗүм итә. Һәм Аллаһ Тәгаләнең үзеннән сорыйбыз. Ни өчен? Чөнки ул аны үзе җибәрүче һәм бөтен нәрсәне үз кулында тотучы һәм аның үзенә мөрәҗәгать итәбез. Эй Аллаһ, синең үзеңә сыенамын борчулардан һәм кайгыдан. Минәл һәмми вәл хазан. Икесе бергә йөри җәмәгать. Борчу, борчылу һәм кайгы. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызда ислам өммәтен, милләтебезне, Татарстаныбызны, җөмһүриятебезне, илебезне Аллаһ Тәгалә кайгы, борчулардан сакласа иде. Аллаһумма инни агузу бика минәл һәмми вәл хазан. Икенче, ва минәл гаҗзи вәл кәсәл. Көчсезлектән үзеңә сыенам, Аллаһ Тәгаләнең үзенә сыенам. Көчсезлектән һәм ялкаулыктан. Көчсезлектән һәм ялкаулыктан. Икесе бергә йөри. Чөнки көчсезлек булса, ялкаулык белән бергә йөри. Гаҗиз булдым дип әйтәбез. Тырыштым, тырыштым, гаҗиз булдым, көчем җитмәде. Көчсезлектән һәм ялкаулыктан үзеңә сыенамын. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Вә минәл җубни вәл бухл һәм куркаклыктан һәм саранлыктан. Ни өчен саранлык? Чөнки саран кеше шулай ук курка. Бирсәм, әз кала бит үземә дип. Ул да, ансы да бар. Куркаклыктан һәм саранлыктан үзеңә сыенамын, дип сорарга куша. Һәм ахырдан җәмәгать нинди дога? Вә мин галәбәти дәйни бурычның мине җиңүеннән. Бурыч каплый да аста каласың, нишләргә белмисең. Каян, каян алып түләргә ул бурычны? Сыенабыз Аллаһ Тәгаләгә. Әгузу бикә мин галәбәти дәйни. Бурычның мине җиңүеннән үзеңә сыенамын, әй Аллаһ. Һәм ахырдан ва каһрир риҗал. Һәм мине явыз булган, залим булган кешеләрнең мине җиңүеннән Коткар, үзеңә сыенам. Залим булган, явыз булган кешеләрнең мине җиңүеннән, мине таптауларыннан, мине мыскыллауларыннан түбәнгә төшерүдән үзеңә сыенамын дип сорарга куша Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әбу Умама радияллаһу анһу шушы доганы пәйгамбәребез өйрәткәнчә дога кыла башлый. Ләкин җәмәгать онытмаска кирәк, дога кылган вакытта аны кабатлау гына түгел. Тән белән җан бергә йөргән кебек, аның мәгънәсен аңлап һәм шуны сораган вакытта Аллаһ Тәгаләнең синең догаңны кабул иткәнлегенә шикләнмичә дога кылырга кирәк. Һәм бу Әбу Умам әйтә, шушы доганы кыла башладым, ди. Бөтен борчуларым, кайгыларым, борчуларым, эч пошулар бетте, ди. Бурычларымнан котылдым, ди. Аллаһ Тәгалә үзеннән үзе аралый шушы, ничек иттереп болыт таралып кояш чыккан сыман. Карыйсың, җәмәгать болыт каплап алган, бер дә ачылмас шикелле. Ачылып китә бер заман. Аллаһ Тәгалә кояшны чыгаручы да һәм болытларны таратучы да. Шуның кебек җәмәгать, безнең борчуларыбызны, куркуларыбызны, мәшәкатьләребезне сынар өчен бирүче дә Аллаһ Тәгалә үзе һәм алучы да үзе. Шуның өчен без гел догада булырга тиешлебез. Онытмаска кирәк, дога ул корал. Ул Аллаһ Тәгаләнең коралы. Ул Аллаһ Тәгалә безгә биргән корал. Дога кылыгыз ди. Удгуни әстәҗиб ләкум. Дога кылыгыз, чакырыгыз мине ди. Җавап бирәм мин сезгә ди Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә җәмәгать бу сынаулар бу шушы Аллаһ Тәгалә вакытлыча гына кылса иде шушы сынауларны, Аллаһ Тәгалә шушы өстебездә куерган, илебез өстендә куерган шушы болытларны дошман һөҗүмнәреннән Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызны да сакласа иде. Хезмәткә киткән, хезмәткә киткән безнең шушы җөмһүриятебездән киткән солдатларыбызны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең хәерле ярдәме белән, рәхмәт фәрештәләре белән, үзенең сакчы фәрештәләре белән сакласа иде. Үзләренең илләренә, үзләренең туган ватаннарына, үзләренең гаиләләре янына исән-имин килеш кайтып, сау-сәламәт хәлдә, җаннары тыныч хәлдә гаиләләре янына кайтып, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән ил-көн тынычлыгында яңадан имин, рәхәт булган, бәрәкәтле булган тормышларда яшәүләрен дәвам итүләрен Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаири җәмәгатил муслимин әл-хадирин әҗмәгыйн иннәһү һуәл гафурур рахим әс-сәмиуд дуа. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.